Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә яхшы кәефләр теләп, без Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Һәм мин тапшыруыбызга килеп ирешкән бердән-бер котлау хатын кулыма алам. Исәнмесез, Саба дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләре. Сезнең тапшыру аша кадерле әниемне котлыйсым килә дип башланып китә әлеге тәбрикләү хаты. Минем кадерле әнием Хурҗинан Әхмәдулла кызы Мортазинаның 14 августта туган көне. Аңа 75 яшь тула. Әниебез Күкмара районы Югары Арбаш авылында туган. Хәзерге вакытта Саба районы Иштуган авылында әтиебез Хәлил белән тигез гомер кичерәләр. 6 оныклары, 5 оныкчыклары бар. Кадерле әнием, сине шушы олы юбилейың белән тәбриклибез. Сиңа бу тормышта иң кирәге сәламәтлек телибез. Ходай Тәгалә сине шатлыктан, бәхеттән бер кайчан да айырмасын. Әни, син безнең өчен газизләрдән газиз, кадерледән кадерле. Без балаларыңны бик яратып, сөеп үстердең. Тормыш кануннарын өйрәттең. Әтиебез Хәлил белән безгә үрнәк булып торасың. Әниебез, күз нурыбыз, инде күптән синең яныңнан чыгып киткән булсак та, күңел сезнең янга тарта. Синең пешергән ризыкларың тәмле. Синең ягымлы, җылы карашың йөрәккә якын. Әниебезнең изге кеше булуын без һәр вакыт тоеп яшибез. Чөнки аның безгә әйткән һәр сүзе шифалы, һәр дугасы саваплы. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күк әни синең өчен, нинди изгелекләр кылсак та. Без телибез сиңа бәхет әни. Һәр вакытта бул үз көчеңдә, сине шулай исән имин күрү, бәхет бит ул безнең өчендә. Иң изге теләкләр белән һәм сине бик яратып, Минзәләдә яшәүче кызың Лилия, киявең Илгизәр, улың Радик, киленең Розалия һәм 6 оныгың, 5 оныкчыгың һәм ирең Хәлил диеп нокта куела. Рәхмәт әнием сиңа дигән. Гомерем буе бурычлымын дип язган. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, бу якты дөнья өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, син үзең булган өчен. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дуалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дуалар кылам. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, шатлыгың тулып торсын. Кайгы хәсрәтләр бер вакыт йорт ишеген капмасын. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дуалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа әнкәй әйтеп дуалар кылам. Әти белән тигез гомер яшәгез әле шулай. Балаларның оныкларын күрергә ясын Ходай. Әти әнигел көчлесез,
karşak Bezini şulay kolaşayıp Kütseniz idi karşak Etdiyenin ülküşlüsüz Bulsanız idi karşak Bezini şulay kolaşayıp Kütseniz idi karşak Bezini şulay kolaşayıp Kütseniz idi karşak